Карашым нинди уйшанланды, син беләсең микән, юк микән, син киләсе юлдан күзем алмый, сине көтәм иркәм кичирдә. Хайырлы көн. Бүген 194 деген подкастның чираттагы чыгарылышы һәм бүген без атаклы шагыйрь Сибгат Хаким турында сөйләшәбез. Биредә Газинур Мурат, Ләбиб Лерон, Ркай Зайдулла һәм Баязит. Тукай йылдыз, яралган бер йылдыз, гасыр төпләрендә татарның, шул татарның төрле кысылудан кичерәеп калган тар карнын ватып искә бәреп чыккан йылдыз. Мен Сибгат Хаким дигәндә сезнең Сибгат Хаким белән танышуыгыз, беренче тапкыр бәлки аралашуыгыз ничегрәк булды микән, Газинур абай? Китабы, өстәл китабы иде Сибгат Хакимнең. Бер зур калын томлыгы бар иде аның минем. Өстәлдә һәйвата торган. Ул шигырьнең язуның инде бик остасы иде. Рифм остасы. Рифм остасы. Аннан инде күп нәрсәгә булай да бит, кыскалыкка да булганнан. Мин Сибгат Хакимне күрдем беренче мәртәбә Тугай клубында. Безгә сирәк-мирәк кенә студентларга ул чакта Тугай клубында чыгыш ясау бәхете дә елмайып куя торган иде. Әлбәттә, ул бик анда чыгыш ясау бик рәхәт түгел. Ник дигәндә, анда һәр вакытта да беренче рәткә килеп утыралар иде Хәсән Туфан, Сибгат Хаким, Әмирхан Еники, Умар Бәшировлар. Хәтерлисез, шулай бит. Бу инде үзенә күрә бер имтихан алган кебек. Алар алдында чыгыш ясау инде үзенә күрә студент балага, 20 яшьлек малайларга бигрәк тә документlandыргыч, анда тиз буыннарда калдыры әлбәттә, әйбит. Менә беренче мәртәбә мин, менә ул вакытта безнең классикларыбыз, әйбит. Анда атна сайын булай да әдәби кичәләр, әйбит. Тугай клубында. Хәтерлисезме? 2нче катта матбугатында. Менә шулар ничек 20-нче шул олы кешеләр, аксакаллар шунда беренче рәткә килеп утыралар иде. Шәйхиман Нур, әйме. Салих Баттал. Салих Баттал. Нури Руслан. Күбесе инде алар таякка таяна. Күбесе таяк белә иде. Сибгат Хаким таякка таянмады шикелле бер Юк. Әйе. Менә беренче күрүем якыннанрак күрү дип атала инде бу. Әйе. Ләкин Сибгат Хакимгә барып сүз кату минем хәлдән килерлек түгел иде. Мин аның белән бер кайчан да сүз алышмадым шикелле. Сибгат Хаким белән. Сибгат Хаким ул вакытта Хәсән Туфан ул бераз теге идәрәк диде. Хәсән Сибгат Хаким һәр вакытта да Ул рәсмирәк иде. Рәсмирәк кеше дә име, Хөкүмәттә бик яраткан бит инде ул. Президиум члены да булган бугай ул Верховный Советның. Ул хәтта аның торган җирдә обком белән ярышады ул. Ул РСФСРның Горький исемендәге дәүләт премиясе лауреаты дип инде һәм обком члены булган кеше ул. Әйе, шуңа күрә Һәм бер 50нче еллардан бер кайда эшләмәгән дә бугай ул, түгелме? Профессионал. Язучы. Ну, шул хөкүмәт должностьлары гына, һәм Юк, алар инде аның җәмәгать эшләре тәртибендә аның өчен ул хезмәткә калмагандыр. Ул инде бик күп җырлар авторы һәм шигырьләре аның ул менә элкенегәч ул бит минемчә менә 60нчы елларда өр-яңа ниндер Сибгат Хаким пәйда була. Аның аңарчы сугышка кадәр язган шигырьләре ул кадәр теге бүтән шагыйрьләрдән аерылып та тормый сыман минемчә. Бәлки ялгышамдыр. Сугыш вакытында ул әлбәттә менә теге күп язучылар безнең бит инде фронт газеталарында хезмәт иткән, армия газеталарында. Ул булып пехотада ялгышмасам. Әйе. Пехотада Курский. Аның теге поэмаларда Дуга дигән. Анда бик нык ишәнеп
ишене, аны әйтәләр инде, аны әлбәттә тикшерергә кирәк, о теге ниде, заградительный отрядта да булган дип, анда командир, взвод командиры бит инде ул. Сугышкан, алгы фронтта, алгы сызыкта да сугышкан кеше, ул фронттан бик нык ишәнеп кайта. Аны дөресен әйткәндә, Җәмәгате Мөршидә апа хатыны ул инде кем әнисе? Ул әнисе дә, ул Мөршидә апа бит ул шагыйрә булып башлаган кеше. Ул бик кызык. Китап чыгарган. Алар Хәсән Туфан белән ул кайсыдыр авылда, Арча районында укытырга җибәрәләр Мөршидә апаны. Алар Хәсән Туфан белән Сабантуй вакытында Сибат Хәким менә үзенең шул сөйгән кызын күрсәтергә дип Хәсән Туфанны алып кайта. Һәм аның туенда безнең татарның ул вакытта сугышка кадәр әйләнә, теге репрессияләргә кадәр менә анда ул вакытны исән калган, әлегә төрмәгә эләкмәгән бик күп шагыйрь язучылар катнаша. Шул Хәсән Туфан, анда Гадел Кутуй, уларның үзе мәкаләсендә саный да, анда кемнәр булган. Сез Хабан бер икән дигән шигырь шул мәдән язылган бит инде. Ул Хәсән Туфан сүзе бит инде. Союздан каршы алган вакытта. Нидән сөргеннән Хәсән Туфан кайтып чигәндә Сибат Хәким Хәсән Туфанны каршыла нидән? Там бурдан күрүгә булаларны әйтә. Хатыны белән була, һәм Хәсән Туфан әйтә, сез Хабан бергә икән. Шуннан ул сүз тәэсир итә Сибат Хәкимгә, буланы җыр текст итеп яза, сез Хабан бергә икән дигән атаклы җыр шулай туа. Анда Муса Кәрим дә була бик ишаратлы рәвештә төшеп кала ул Казанга, ниндер сәяхәткә бара торган була. Акчасы биткәч Казанга төшеп кала һәм ишаратлы рәвештә ул менә нинди бәхет дип аны яза инде, аның мәкаләсендә бар, истәлекләрендә Муса Кәримнең. Муса Кәрим дә шунда була каршы алучылар арасында. Сибат Хәким менә ул Курский сугышында катнаша инде. Менә шуннан да бик нык Курский дуга сугышында. Бик нык шуннан да анда бит таныклар ул шуннан да бик нык югалта сәламәтлеген, тазалыгын. Менә Сибат Хәкимнең сөйләгән сүзе хәтергә килде бит, Хытай Әхмәде. Юк, мин сөйләп әйтеп бетермәдем. Мөршидә ханым менә шушы 1-2 җыентыгыда чыган сугышка кадәр. Ул менә Сибат Хәким кайткач, ире кайткач инде бөтен энергиясен, бөтен яшәү рәвешен багышлый Сибат Хәкимнең менә шушы саулыгын саклауга, саулыгын аның тормышын саклауга дип әйтик. Сибат Хәким байтак яшәгән бит инде ул заманнар өчен. 86 елда вафат булды. 75 тирәсе, 75 яшь. Тулы җитмәде, Җитмәдеме? Әзгенә калды. Юбилейны. Декабрьдә бая. Әле бабай, сезнең беренче тапкыр очрашуыгыз ничегрәк булды? Менә шул мин аркайны гына җипләп куям җөмлә белән. Шул авырып кайткач, аларның бәхетенә күрә дип әйтик, миндә Аккыш күле төзелә башлый ул вакытта. Аңа инде әйтәләр, һава, нарат, теге урман һавасы кирәк. Беренче чиратта дигәч, менә шул дашы төзегән вакытта Гомәр абыйлар, Хәсән абыйлар, менә шул Сибат абыйлар ана шул дашыда. Беренче теге хуҗалары дип әйтик, мин Аккыш күле хуҗалары шулар булып чыга. Шу легендар урын булган бит инде. Безнең Сибат абый белән шулай ук теге аралашулар, күрешүләр булгандыр. Менә шул Булат Сәйманов дигән кебек, менә кайбер шагыйрьләрнең кабул иткәндә Союзына берлеккә без инде яшьләр булып, теге сүз әйтмәсәк тә тыңлап утырырга бик хирыс иде. Хирыс иде, гел берсендә калдырмаска тырышадыр идек. Андый чакларда булгандыр. Чынлап та ул протоколларда, беркетмәләрдә аларның безнең дә исемнәр бар, миндә ул иске протоколлар, миндә беркетмәләр бар. Аларда безнең фамилияләр дә бар, һәм Хәсән Туфаннарның да, Сибат Хәкимнәрнең дә исем фамилияләре бар. Әмма ләкин безнең иң истә калган көн ул Сибат абый белән якыннан аралашкан көн, ул 11 март 1982 ел булган безнең. Менә мин аны шулай Үземнең зәңгәр тышлы дәфтәргә теркәп куелган булган 116-нчы бүлмәгә без шул икенче зур университетның 2 катлы, зур катлы бинасы бар бит, 11-нче катында татфак дип әйтик инде ул вакытта. Шуның 11-нче катның 6-нчы бүлмәсе булган ул, шул 6-нчы бүлмәсендә без Сибгат абый белән очрашканбыз, күрешкәнбез. Моны безгә Аклар заламы, гади бүлмә. Бу бәләкәй бүлмә булган инде, бер аудитория булгандыр дип уйлыйм, анда шушы 52 дип безнең безнең ни бар, әдәби иҗат берләшмәсе, безнең инде куратор ул вакытта яшь иҗатчыларның кураторы Мөхәммәд абый Мәхдиев. Староста кем? Староста Сәркәй Зәйдуллаев.
Аркадий Зайдулла иде ул вакытта. Менә шул вакытта безнең менә бу нине шушы чараны оештыручы Мөхәммәд абый булган инде, ул аны чакырган, менә мин шулай дип язып куйган монда. Шуны чакыру белән Сибгат абый килгән безгә. Без 24 татар студенты булганбыз шушы бүлмәдә, аның белән бергә Шашканда. Без аны алай дип язган, шагыйрьне тип-тигез сәгать 2дә аяк үрә басып каршы алдык дигәнбез, аяк үрә басканбыз кергәндә инде. Мөхәммәд абый 52 турында кыскача сөйләп, безнең белән таныштырып, җырга, аның ничек язылуына багышланган очрашуны ачып җибәргәннән соң сүз Сибгат ага бирелде. Монда әле тематикасы да димәк җырга багышланганрак булган димәк, бу безнең очрашуның инде Сибгат абый һәм җыр дигән сүз булган инде. Һәм ул менә шушы аксакал дип әйткәнмен инде шагыйрь сүз сайын тукталып алгандай, ул шулай яшәй инде. Ашыкмыйча салмак кына сөйли башлады. Тәүге җыры кайчан ничек язылуы турында кызыксынуыбызга җавап итеп, ул кийин Шакир Мәҗитов язган юксыну җыры хакында тәфсилләп алды дигәнмен. Сибгат ага сөйләгәндә мин аның кайбер фикер гыйбарәләрен кәгазьгә төшереп барырга тырыштым. Мин язып барганмын. Менә ул әйтә: җыр ул хис әйберсе. Хис дөньясы кала, башкалар онтыла. Музыканың характерын тотарга кирәк. Шагыйрь күңеле белән халык күңелендә уртак хис ята. Җырның нигезендә моң булырга тиеш. Җыр язганда минем үз дөньям үзгәрә ди. Шулай сүзен дәвам итеп әйтә ул. Менә мондый сүз әйткән ул вакытта, шушы көннәрдә генә Әмирхан Инекинең әйтелмәгән васиятенә җыр яздым ди Сибгат ага. Аннан соң әйтә, Мөхәммәднең дин, Мөхәммәд Мәхдиевнең дип әйтик, кеше китә җыры кала, торналар төшкән җирдә дигән әсәрләрендә әсәрләренә дә бик теләп җыр язар дигән менән хыяры булган. Яздым икән, мин хәтерләмим хәзер. Шигыре бар, шигыре. Мөхәммәд Мәхдиев камалашкан. Сибгат Хәким дөресен әйткәндә, махсус теге җыр язып утырган кеше дип мен белмим. Ул бер кашында теге менә җыр текст язам дип язган кешегә шамаган ул. Ул шигырь буларак язылган, басылган һәм иң мөһиме ул вакыттагы безнең теге калифилар, иң затлы композиторлар эме, язарлар шигырьләрен үзләре табып язылган җырлар дип беләм мин. Ул шигырь булып, ул ул чагында укыйлар иде, композиторлар да укыгандыр. Татарча да яхшы беләләр композиторлар. Алар өчен татар инде, татар анасы белән кергән татар теле, татар рухы, ул композиторларга Мансур Музафаровларны карагыз анда. Савалиуллиннар, Сара Садыйковалар, Нәҗип Җиһанов та менә аны тәнкыйтьләр дә иң шәп җыраның Сибгат Хәким сүзләренә ул бәлки кайбер очракта җыр дип тә язгандыр. Һәм Сара Садыйкова белән алар бик дус иде. Ул бәлки махсус аңа биргәндер дә. Заказ белән дә әйткән сорап әйтәм, заказ белән. Шуңа күрә ансын да мөһим түгел, ләкин шедеврлар бит. Ул вакытта гомумән шигырь буларак та укыла, җыр текстлары Сибгат Хәкимнең сүздә, аның белән шул бер чорда язган Роберт Әхмәтҗанны кара. Равил Фәйзуллинны шулай ук. Аларны бит шигырь итеп укырга мөмкин. Шигырь буларак укырга мөмкин. Һәм алар чыннан да шигырьдә. Шуңа күрә Сибгат Хәким әлбәттә җыр текстында да ул биек, җыр текстларында да. Безнең заманда битендә ул җырлар сынапта Фазыл чишмәсе, аннан соң безнең чорда мин хәтерлим бер тауда 10 чишмә дигән җыры бик популяр иде. Аны Рабига Сибатуллина җырлыйдыр. Һәм ул менә бу без сорау биргәнбез, кайсы җырың синең үзеңә охшый дип. Менә бу юксынуга тукталып китик. Ул бит аны сугышка кадәр яза, Шакир Мәҗитов музыкасын яза. Һәм ул әллә нинди яңгыраш алмый. Һәм сугыш башлангач менә ул юксыну, теге менә хатыннарның ирләрен көтүе, тол хатыннарның харап булган ирләрен сагынулары, юксынулары шул кадәр халыкның күңеленә тәңгәл була һәм юксыну җыры менә шушы икенче бөтенләй сугышы вакытында Бөек Ватан сугышы дип әйтәбез бит. Иң популяр җырга әверелә ул. Синең әти беренче тапкыр күрешүң, танышуың Сибгат Хәким белән ничегрәк булды? Мин гадәттәгечә мәктәптә укыганда ук таныштым аның белән. Мин Казанга килдем, шигырьләрне күтәреп 14 яшьләр булган инде миңа. Язучылар берлегендә. Шигырь дәфтәрен. Юк, язучылар берлегенә бармадым мин. Мин беләйдем, менә Казанда ике зур шагыйрьләр бар. Хәсән Туфан, Сибгат Хәким һәм Нури Арслан.
Ләкин миңа якынрак иде әлбәттә Хәсән Туфан белән Сибгат Хәким. Хәсән Туфанга мин ул идея куйдым, ләкин калдырдым. Мин аңа дәфтәрне, ул дәфтәр әле дә исән ул, минем иде, аның яшел карасы белән сәткән теге сәтмәләр, инде сорау билгеләр. Сибгат Хәкимнең өенә кирдек без. Менә бер минем иптәш классташым белән инде авылдан килгән минем белән шулай килде. Ул вакытта менә шул. Ул да шигырьдә язган идеме? Юк, ул миңа ярап бирде. 14 яшьләр инде безгә. Кирдек. Фатирына бер нинди теге кисәтүсез, нисез. Кыюда булгансың инде безнең Әрсезлек булган алай. Шуннан чыкты Сибгат абый әкрен генә атлап ул бик теге менә олпат. Салмак кеше. Салмак, әкрен генә сөйләшкәндә дә теге әкрен паузалар белән сөйләшә иде мәрхүм. Шуннан ул инде эшләп утыра торган булгандыр, теге кандыр Мөршид апа аны чакырып чыгарды кабинетыннан. Ул ашап та җитмәгәндер инде эштән бүлү, ләкин теге яшь малайлар. Яшь малайлар. Халтырчыклар килде. Яшь малай. Аңа инде гел китерә торган булганнар. Мин хәзер булса, хәзер акылым белән мин бармаган булырым, дисең әйтергә кирәк. Чөнки ул туй биткән булгандар инде андай теге минем ише ниләрдән теге башлап шигъриятка омтылышлардан. Алай килмәгәннәр дә яшьләр синең шикелле. Син күп белә. Юк, яшьләр булмаса Өлкәннәр сүз башы яздырышлар күп була бит әле. Сүз башларын күп язды. Шуннан ул әйтте. Менә иртәгә без язучылар берлегенә мин киләм, сәгать 1-гә шул вакытына. Аңарчы карап чыгырмын. Ләкин бу эшләр белән Илдар Юзеев шөгыльләнә диде ул. Илдар Юзеев яшьләр белән эшләү бүлеге башлыгы шул эшләр буенча рейс урынбасары иде бит. Ул чыннан да килде. Илдар Юзеев бу әле мин беренче ничектер тикшерү, бу минем үземнең инициатива белән алар чакырып түгел. Алар инде киңәшләр бирделәр. Мин башы итеп тыңлап утырдым. Менә шул булды танышу. Аннан соң инде менә театрга кирергә булмая чакыру бирде. Галискар Камалның 100 еллыгы булгандыр инде, ул 100 еллыгы булган инде. Шул Камал театры. Ишек алдында көтеп тордым инде, берәрсе билет бирмәсме дип. Ничегрәк булды? Кирергә ишек алдына түгел, анда минем кебекләр, билетсыз минем кебекләр анда шактый иде, ни кирергә теләп. Ул вакытта бит халык йөрилеп йөри иде театрларга, анда юбилейларга. Ул мине күреп алды да, биреп калдырды, ни чакырып ятын. Менә шул, аннан соң инде без әлбәттә аралаштырдык. Менә яшь шагыйрьнең беренче китабы дигән теге нәзик кенә китап чыга иде бит. Шуны тикшерү булган иде. Анда инде бер 6-7 шул юка гына китап чыккан. Ул минем китапны булай итте дә, булай итеп ишектер яратмыйча ташлаган кебек булды, ләкин әйтте, мин бу турыда мин сүзләтермен, ул өлгергән шагыйрь ди. Минем өчен инде ул иң югары комплимент булды әлбәттә. Бу 85-нче елда монсы инде. Монсы 86-нчы елда вафат булды. Иң нык истә калган әлбәттә Рафи Фәйзуллин йөзүләре дигән безнең ни бар бит инде, әдәби вакыйга ел саен була торган. Ул шул вакытта башланган иде. Башлагычлары. Башлагыч дип ул инде аны бик ярак. Ул шул акыш белән дә иде бит инде, башланып җибәрде. 84-нче елда була хәле. Акыш белән. Маркиз утравында булды ул хәл. Маркиз утравына бардык без, пароход яллап дигәндәй. 40 яшь була. Юк инде 84-тә 41 яшь була. 84-нче ел түгелме ул? 84 дип бит. 84-нче ел, утравга киттек без анда, ни зур нәрсә пароход дип атасаң инде. Паром түгел. Нинди ракета емсә? Зур, юк, ул зур иде ничектер. Ул шунда менә Рафи Фәйзуллин чакырган, ул инде иң илкен безнең арада иң илкен шагыйрь булгандыр. Ул безнең белән ул хәйләкәр генә елмаеп ничектер менә күзләрен кысып, аның күзләре күренми дә иде ничектер теге Кагаз калынлыгына булып калды. Кагаз калынлыгына булып калып, елмаеп, үзе ул бик сөйләргә яратмый да алай теге очынып. Анда инде юмор осталары Гәрәй Рәхим бар иде микән анда? Рөстәм Мингалимнең халык җырларын җырлаган хәтерми, такмакларын. Ул аны исәпсез җырлый ала иде. Гәрәй Мәскәүдә ул вакытта. Гәрәй мандыр. Рөстәм Мингалим менә хәтерми бик яхшы. Шуннан соң кайтканда ул бит инде ярга килеп туктай алмый.
су дегенде ярға қадар. Сибат хәкимне суға бастырып, судан шығарып болмайтынды. Аны Газинур Мурат менә шулай баланы күтәргән кебек күтәреп алып чыкты ярга. Булдан әле аңашы да нәрсәдә булды. Бу берне күз алдына да китерә алмыйм инде. Маркиз утравында ул бик бәләкәй генә кеше. Маркиз утравында бик күңелле булды инде ул кичә. Алмаз Хамзин баяндауны. Элис Гадел анда ул вакытта мәрхүмнән инде барса. Сильфат. Җәүдәт Миңнуллин да фотолар. Шунда Сибат Хәким шигыренә язылган башка бер ни дә кирәкми дигән җырны ул вакытта яттан белгән мин җүвәт итеп башлагач. Алмаз Хамзин суза, мин шул җырны җырладым. Хәтта Сибат Хәким үзе кушылды. Бул да җырлан фото бар безнең. Айрат Садык төшергән безнең каләм журналист безнең сирдашыбыз. Анда ул Сибат абыйның мондай башлык кигән юл. Баллона дип әйтәләр анда пилотка кебек. Пионер. Плашыдан баллон плашлаган иде. Шундый яңгыр яуса дигән белән шуны кигән, шуны киеп төшкән фото юлында. Түзүм Сибат Хәкимне үзем күргәнем юк. Ул аңлашыладыр инде. Ул теге шигырияты, иҗаты үзенә бик ошамаган кебек. Менә андый иҗат, менә шундый кеше яза алмый кебек. Белмим мин ничектер. Ул рәсми дип. Рәсмидән түгел, кыяфәте. Теге ничектер кыяфәт белән иҗат бик туры килми. Сандугашны да күргәнең юк бит. Сандугаш кеше күзенә күрем сайрамый, ул бәләкәй генә сапсары бер кош. Кыяфәтен әйләнсә түгел, бит кыяфәте түгел. Аның içinde шагыйрь җаны, бик шагыйрь, улы шагыйрь җаны булган инде. Аннан соң ул бит без менә шушы әдәбиятка киләбез дип маташканда Сибат Хәким инде ул менә хәзергечә әйтсәк метр иде. Аның инде без сезнең шәкертегез дип аңа йөрүчеләр бик күп иде. Шуңа күрә мин студент чагында шулай Газинур Мурат кебек аның инде мин инде бераз элкенәйгән кеше, мәктәп баласы түгел инде. Мин дә ул кадәр аңа якын килеп мәшәкатьләр бирмәдем. Менә шигырь укалы фәлән дигән шигырь укыгыз әле Сибат ага дип. Юк. Ул үзе кызыксынып бара иде. Һәм алар бит ул вакытта да менә Хәсән Туфан булсын, Сибат Хәким, шул Нур Ярслан, Шейх Иманнурлар, алар яшьләр иҗаты белән менә бездән соң кемнәр килер дип бик борчылып, гамләнеп яшәгән кешеләр. Шейх Иманнурның хәтта теге яшьләрдән Фәйзуллин буыныннан, чөнки Фәйзуллиннар бит инде өр-яңа без теге юл ачабыз, новатор булабыз, ирекле шигырьләр, верлибрлар язабыз дип килгәч, Шейх Иманнурның шигыре дә бар теге. Сак булыгыз, гамсыз гулливрлар, лилипутлар килә шигырьгә дип. Аларга теге тәнкыйди күз белән караган. Алар әлбәттә лилипут булып чыкмады. Үзләре гулливрга әйләнде теге күпмедер вакыттан соң. Шулайдан инде теге буыннар белән буыннар арасында инде каршылыклар була бит. Ләкин без каршылык белән түгел, һәр буынга ничектер менә хөрмәт итеп илкәннәрне юл табыптан килдик сыман тыйла инде миңа. Ләкин ул теге ниндер иҗат слүбендә аларга ярый түгел, шулай үз сүзебезне әйтергә тырышканбыздыр. Ләкин инде безнең өчен менә Сибат Хәкимнәр, Хәсән Туфаннар ул инде үзләре бер тарих иде. Кайберәүләр инде Сибат Хәкимнең менә шундый яшьләргә яңа башлап яза башлагычларның арасында шактый бездән бик иркәннәр иде сүздә юк. Алар инде аны сырып алып, ул бик күп кириш сүзләр язды, бәлки лайыгы булгандыр, лайыгы булмагандыр. Шуй юк димейди инде. Ул юк дигән кыйынсынган күрәсең. Әлбәттә, теге әз генә сәләт чаткысы күрсә дә, аны эреп теге бәлки ялкынланып китәр дигән өмете дә булгандыр. Шуңа ул кириш сүзләр, менә бу китапка кириш сүзләр язгылады, шактый язды. Ләкин ул менә бу хәтта теге менә Хәсән Туфан аларга скептикрак караса да, менә шушы Гәрәй Хәкимнәр, Рөстәм Мингалимнар, чөнки теге ритмик яктан бит аларга шоманнар иналар. Фәйзуллиннар, Харислар, Ринат Хариска белмим, әйтә алмыйм. Сибат Хәким менә буынга да бик хәйркак булды ул. Аның бигрәк тә Гәрәй Хәкимне яратты, ул васиятендә хәтта Гәрәй Хәкимгә шанып мирасын бастыру, нәшр итү мәсьәләләрендә Гәрәй Хәкимгә шанып язып калдырган хатны. Җирләү мәсьәләсендә үзен. Гәрәй Хәким чыннан да бик теге самими,
Rusça etkende duşана расспрашиваю киши деп eydi ол. Һәм ул Сибат Хәкимгә ошаган. Ну, Сибат Хәкимнең теге Хәсән Туфанның кебек кистереп әйтә торган гадәте булмаган инде аты. Ул алай ошамаса да Ул бик дипломат иде. Кистереп дип Хәсән Туфан да ул теге иҗатта шулай булса да хөкүмәткә карата ул кадәр. Юк, хөкүмәткә түгел, иҗатка карата да миндә әлбәттә. Юк, Сибат Хәким алай түгел. Менә ул соңгы мәкаләләрен мин ишетәм, артта аяк тавышлары ишетелә дип безнең буынга ишарәсендә белдереп киткән иде, хәтерегездә булса. Шуңа күрә ул алар әлбәттә укып баралар иде, яшьләрнең иҗаты белән кызыксынып. Без карадык бит инде аларга, менә ничектер әйтәм бит, бик нык хәтта илаһилаштырып дирә кирәк. Шуңа күрә теге ниндер аралашу, анасын яшь айырмасы да бик зур бит инде. Алар безгә бабай яшендәге кешеләр иде. 50 елдан. Шуңа күрә Яшь минем белән. Аларга килеп, мөрәҗәгать итеп, бигрәк тә Сибат Хәкимгә біз йөрмәдек. Анасын аны Мөршидә апа да бик нык саклый иде. Теге еш аралашудан. Инде ул инде сак астында дигән кебек. Ул инде теге тажлы, тәхетле шагыйрь иде бит инде ул. Менә Хабан Сибат Хәким дигәч, шулай Хабан шул Тукай Кловицка төшә. Анда иш кыла бит инде. Җыелышлар була язучыларның. Аңлыйбыз нәрсә сөйләгәннәрен. Менә Сибат Хәким чыкса, мин белгәнчә, Сибат аның тавышы бик нәзик иде инде. Ишетелмәс кенә име. Сибат Хәким менеп баскач, залда шибен ишкан тавыш ишетелә иде. Кына ишетелә иде. Бер кем нинди юк, аны бүтән язучылар чыксан да акыш-бакыш та була торган иде. Ләкин Сибат Хәким абый шул кадәр югары иде. Менә шул абый бик югары булганга да аның янына без якын килеп сүз катырга җибәргән без дип беләм мин. Аннан соң ул бит теге бик зирек сөйләде ул, теге мәгънәле юмор белән маташмыйды ул. Аның шигырьләрендә дә Теге коры гына минде ул. Әзгенә теге астыртын елмайган юмор шаткалар бар, теге бик тырышып укыганда. Татар диләренә теге Абылай аннан соң теге менә хатын кызга багышланган мәхәббәт шигырьләре шулай юк бит, дөресен әйткәндә. Ул менә юксынулар ниләр бар ул теге, бик итәгатьле рәвештә. Теге менә турыдан-туры рәдип аташырга кирәк, мәсәлән, андый мәхәббәт шигырьләре юк бит инде. Хәсән Туфанда мәхәббәт шигырьләре гаҗәп күп, лирикасы. Сибат Хәкимдә ул дөнья гамы белән ныграк күрәсең. Мавыккандыр инде бәлки. Һәм юмор дигәннән безнең бит инде Роберт Батулла, Рабит Батулла бер теге менә бу булган хәл мәзәк формасында гына. Штейнда булган хәл. Шаяннар тапкырлар мәҗлесе оештыра иде ул Рабит Батулла. Анда кызык иде ул. Анда юмор белән киләләр. Сибат Хәкимнән дә булды Аның сөйләү рәвешен, Батулла әлдә пародия. Сибат Хәким. Гариф Ахунан ничек урысча сөйләшү, один рукав пинжәккә, короче, другой пинжәк, рукав пинжәккә дип, Зөлфәт сөйләде ансына. Зөлфәт шулай пародия дип бик юморист. Моны ишеттергәннәр обкомга, шул илкә алар бит күзәтеп тора, Коммунистлар партиясенең Татарстан илкә комитеты. Обком членнан көлә бит. Аның секретаре обком членнан Батулла. Mücahit Merul Veliyev var. İdeoloji bilinci sekreter. İsimler bile gerek. Yoğun müderris dediler koşan. Mücahit Fethiyeviç. Müderrisi başka, maşinası. Batulan'ı çakırıp mataşmagan indi, status bir zor kuresin. Sibat Hәким apkum şirinle bit. Çakırıp aytgan, nusin eyter o geçleri. O Batulla nerse anda tege burundan tanavından nikitmeyen kiliş. Ülken şagirlerden kile sizden. Klasikten. Sizden hususen ezgine çama bilsin deyip aytgan indi siz jitkiriz menin sözüne. Sibat Hәким küresin yüzüne de bir kışap etmegen tegini parodiler indi. Lakin ola Allah kirek mi deyip ayta turan kişi tügül. Mene di sana Batullah deyip aytgan Mücahit Veli şulay dedi. Hem pauza. Юмор аңламай, дурак деп айтады. Обком секретар турында.
Belki işten şağandır. O mene emosiyelerin kürsete duran kişi tügülüydü. Ondan soň mene bu ustazlık meselesinde ol bir köp hatlar yazan kişi. Mene Gamil Avzallarını, Gamil Avzal özün indi uluk şair. Anı satirik bularak kübrek bilebez bitinde. Humor eserleri, estrada şiirlerini. Ol gajayip lirik. Gamil Avzal men bizim en uluk şairlerimizden birisi. Ulanga hatlar, ol bitinde anın biyografisi bik ni katlaulur Gamil Avzal'ın ana mene Aktanışay'ın Taktalaşık diyen avuldan, ol zatlı nesilden mırzalar, baylar bulgan köresin. Sireler, Magnitogorskiga. Анда бик күп татарларның серләре битте, шул магниткы серләре. Анда хәзер дә инде аларның Анда ул шул салкында эшләп, сөяк ревматизмына китәйм. Аксап таяк белән гриде бит инде мәрхүм. Аннан соң ул күпмедер бер ничә еллар Шәрип дигән авылда Башкортстанда апасында дәваланып ята шунда шигырьләр яза инде. Җибәрәм анда бастырмыйлар. Севатакингә, Севатакиңа хатлар яза башлый. Күңелен күтәреп. Синде бар сәләт, син яз, син биришмә, саулыгың булыр, ни. Аннан соң әлмәткә кайтып, әлмәткә кайткач та хатлар язышалар. Һәм Севатакин һәрвакыт рухландырып тора. Бу бер генә мисал. Һәм ул бүтән шагыйрьләргә дә, Уфа шагыйрьләре белән хаталашулар. Менә ул гаҗәп булыр иде аның хатларын, әгәр дә китап итеп нәшер. Алар сакланган мисың ул хатлар аларның? Әлбәттә сакланган. Архивта, нинең Mirasxanada da aның хатлары бар. Алар әлбәттә җыергаш, ул бит төрле кешеләргә язгач, төрле кешеләрнең архивында. Булдыра торган иш түгелмесең инде бу? Ну кемдер шигырьләргә тиеш. Ул Аяз Геләҗик бит инде менә Аяз Геләҗик хат яза, копиясын калдыра үзендә. Калдырган, һәм сакланган бик яхшы, кемгә ничек язган, шул килеш. Кемгәдер аны чыгардылар, чөнки җиңел изләргә түгел архивлар буйлап. Яшьләр турында дигәндә, игътибарлы булу турында. Чынлап та мин әле 84 елны ул хәтле теге беләдер дип әйтмим мин инде. Ләкин ул менә карап бара дигәннән укып бара. Казанлыкларында шул вакытта шигырь чыккан, бер 4-5-6 шигырь. Әле квартирада юк вакытта шундый теге подвал динләрдә, аерым бүлмәләрдә, тәрәзәсе бүлмәләрдә язган шигырьләрне шул басырып чыккач, ана шул Иске Алчар Союзы бинасында дип аңлара кирәк инде, Тукай клубына килгәч микән. Мине кайгандыр танып алып дигән кебек инде укыдым. Дигән кебек инде әйтмә, танып алып дигән. Танып алып укыдым шигырьләреңне, казанлыкларыңнан. Шалда дигән кебек шушындый ниләр әйткәч, миңа менә күңел булып китә бит инде шундый. Әллә ни утырып сөйләшә. Күзәтеп бара иде басында. Күрәсе игътибар иткән инде. Ул вакытны Казанлыкларында чыккан әйберне бөтен суккандыр инде ул. Ул вакытта шундый принцип иде. Казанлыкларында гафу итеп. Казанлыкларында риткалиги бар иде. Риткалиги әгъзалары менә бу әсәрне укыйлар, үзләренең жанрына туры килгән инде. Менә аларның ни рекомендация кирәк. Чыгарга ярыймы ул чыгарырга, бастырырга? Яисә юкмы? Алар язып бирә, эчке рецензия. Хәзер бит инде аны казанлыкларның хезмәткәрләре генә хәл итә. Минемчә ул бик дөрес һәм демократик ни булган. Алым. Ну, авыр инде, авыр булай һәрвакыт риткалиген. Шуннан да бит димәле. Шушы күрәсең инде канатланыбрак киткәндер инде. Теге туры килгәндә без аның белән очрашырга туры киләдер радиода Рөстәм Акҗегет бүлмәсендә гадәттә ул килеп утырадыр, шунда сөйләшеп утырган чаклар буладыр. Менә шул вакытта инде мин кыюлыгымны җигәм инде. Сибгат абый менә Муса Җәлил тыймасын күзгаттым инде мин анда. Муса Җәлил кайта бит инде менә Константин Симонов апайты шуда тыган исемен кайтаруда роль уйнаган дигән кебек сүз әйткәч, ул бик дитеп дәртләнеп китеп, безгә Константин Симонов хейкел куярлык. Хейкел куяра кирәк ди. Ул безне чынлаптан Мусаны кайтарды дип менә шул әйткәнен хәтерлим мин аны бик Симоновка бик җылы сүзләр белән әйткән иде менә шул вакыт. Хәтеремдә калды бу инде минем аңа турыдан-туры аны әңгәмәләшеп утырам. Шул 84-85 еллар булгандыр инде ул вакытта мөгаен. Тукайга бик күп багышлап шигырьләр яза бит инде. Һәм менә татарлар җыелгач шул тел турында сөйләшәбез бит инде. Тел югалу мәсьәләсе бик нык борчыган дип укыган Рәсүлнең артында таулар бар. Бик таулар иш. Таянырга нокта эзлим. Кайда безнең таяныш дигән аның шигыре бар шикелле. Бер дүрт ел. Менә ул мәктәпләрдә татар телен белмәү мәсьәләсе. Таулар иш. Сүз истәлекләреме? Менә анда инде мәгънә
ятайын әле. Безнең кая, безнең таян ул дип. Истәлекләрме, onun интервьюлармы, ул ул Рафаэль Хакимов истәлегендә укыган инде, мәктәпкә барган ди. Нигә балалар белән очрашу Казан мәктәбенә. Анда бик телне белмәүчеләр байтак булып, бик борчылып, кайтып бүтән андый җыелышларга бармыйм дип әйткән булган ди. Ул менә Ләбиб әйтте, шуннан ул язучылар берлегенә караганда радиога килергә ярата иде. Анда Рөстәм Фәйзуллин, ягъни Рөстәм Акъегет дигән тәхәллүс белән бит ул шигырьләр чыгара иде. Рафаэль Фәйзуллинның әнисе. Аның белән шулай бик шәп шагыйрь эшләде. Зиннур Насыйбуллин. Янәшәдә эшләделәр. Рим Кәримов шулай поэзияны бик белә торган галим кеше, диктор, инде тавышы гаҗәп. Әхмәт Рәшитов соңрак килде, ул аңар эшләгән радиода. Ул Тукай клубының директоры, Тукай клубыннан киткәч радиога килде ул. Зиннур Мансуров та эшләгән, алар соңрак. Сибат Хаким менә шул үләренә күпме теге, урын өстенә ятканчы, ул менә атнага берничә тапкыр радиога килмичә калмый иде. Ул радиога без дә җыела идек, яшьләр. Шул Рөстәм абый янайны, ул да мәрхүм. Сөйләшү, бәхәсләшү, анда композиторлар килә, җырчылар килә. Һәм шуларны тыңлап утырга ярата иде ул. Сибат Хаким бик әллә ни теге шулай ачылып китми иде. Тыңлау аның өчен үзенә күрә ләззәт биргәндер, күрәсең. Шунда әйткәне хәтерлим мин. Менә үзеннән алдарак такташларны искәчә алар бәхетле булды. Алар ди татарның мондый аяныш хәлгә калганын күрмичә китеп барды. Ул бик авыр кичерә иде. Наша татар теленең даирәсе һаман кысыла барган. Һәм алар бит инде җүләр кешеләр булмадылар, алар бит күреп торалар нинди сәясәт барганын. Ул турыда әлбәттә турыдан-туры язырга мөмкин түгел иде ул елларны, ләкин аның мәкаләләрендә ул бик шәп публицист. Ул менә үзеннән соң килгән яшьләр турында күп мәкаләләр язды. Аның мәкаләләре узын да түгел әйме, ләкин бик нитеге Җөмләләрдә бик кыска 300 генә. Анасын язай, аның кул язмасы да бит. Менә булай аска төшеп китә, зур хәрефләр белән язай ул. Бер биткә аның 5 җөмлә сыя. Ул характерын күрсәтә торган бер ни шалым дип уйлыйм мин. Һәм сөйләгәне белән диссонанс. Сөйләүдә шул ук диссонанс. Менә шулай ни теге сузыпмы? Шулай язай иде. Ничек сөйләү шулай язай. Һәм әлбәттә ул бик нык борчыла һәм кайгыра иде. Дөресен әйтергә кирәк. Алар барысы да шул милләт гамәле һәм тел кайгысы белән яшәделәр инде. Күбесе барысы да дип әйтмим мин. Күбесе, ләкин менә шул шагыйрьләр, алар әлбәттә башкача була алмыйдыр инде. Менә 90-нчы елларга аз гына кала бит инде аны. Бәхиләшкән менә 90-нчы елларны 86-нчы елның бер нинди үзгәреш сизелмәйде. Ул вакытта әлбәттә бу Горбачев 86-да, шул 85-тә килә. 86-да башлана процесслар инде. Ләкин ул вакытта Сибат Хаким аны сизмәде, ул сизмичә китте. Ул сизгән булса, ничегрәк кабул итер иде ул менә шул вакытларны, менә яңа килгән шырны үзгәрешләрне ничегрәк кабул иткән булыр иде. Ул инде әлбәттә байрак күтәреп азатлык кычкырып йөрмәс иде сүздә. Ләкин ул аны ничек кабул итсен иде, әгәр дә милли үзаңның шулай кабынып китүен күрү, аңа әлбәттә синеш булган бар иде сүздә. Менә Сибат Хакимның теге хыял омтылышларын шушы 90-нчы елларда улы Рафаэль Хаким дәвам итте инде. Рафаэль Хаким бит инде менә шушы безнең Татарстандагы шушы үзгәртеп куруның прорабларынан берсе. Ул бит инде юктан бар булмаган, шушы Сибат Хаким гаиләсеннән чыккан. Сибат Хакимның тәрбиясен, ниләрен, сүзләрен, фикерләрен тыңлап үскән. Һәм Сибат Хаким ул менә Рафаэль абый үзе сөйләгәннәре дә бар. Менә мәкаләләр яза, кайда чыгыш ясарга кирәк. Улының өстәленә куеп калды. Бер сүз әйтми ди. Мин беләм инде тәрҗемә итәргә кирәк икән рус теленә тәрҗемә. Шуңа күрә аның беренче улы да Рөстәм тәрҗемәче иде. Сибат Хакимның шигырьләрен шигырь талант белән русча тәрҗемә итә. Ул яшилде. Комсомол өлкә комитетларында эшләгән бик эрудицияле, бик белемле кеше иде. Мин Сибат Хакимның бер шигырен укырга телим.
Бұл шиғыр 1991 жылына жазылмаған. Бұл шиғыр жазылған 1970 жылына. Міне, Сибат Хакимнің нәрсе ойлап яшағанын шунан білесіз. Тұям отта büyük idil bарын. Тұям отта ватан шик барын. Тилләріннән фушик таушын тыңлап, орасында ерим шиқларның. Тилләріннән миңа рәхәт, шот тіл. Үзләріне тағы да рәхәттір. Яратамын, ғылыр болсын халық, тек болмасын ғына тәкәбір. Озат халық, тауларына қарайым. Көре алмам килер жәйсіз деп, кішілерінің, хәтті тауларының да yüzlerine шыққан бәйсізлік. Фойдасы көп қойнар суларының, шифасы көп іштің, ғазап жоқ. Саулық керек, сәлеметлік керек, бұрыннан да бигерек. Азатлық. Азатлық сөзі ол 91 жылдарда ғана айтады. 70 жылда Тек халық тіліне кірді. Алана 70 жылын айтқан. 70 жылын енді айтып қойған. Һәм аңар шоқ білген олар. Білген енді білмесе шыққан. Білген һәм көткәндер инде. Кеткен ту бұл 70 жылында бір енді міне темір қапқаш белән қаплап қойған кебек заманнар бит инде. Бір енді эммет жоқ, бір нәрсе жоқ. Ну көткән булып чыга бит инде язгач. Жоқ. Менә шиклар мисалында Мәктәптә шулык алым бу менә Шингачкук дигән. Газнамрат индислар Ирланд революциялары турында язайды. Кем тагын анда Конго, Лаос башка не азатлык өчен көрәшчеләрен мактап. Бу да шулык чехларны күрсәтә. Менә нинди халык булырга тиеш безнең татарда. ишетеп үскән бит инде. Синнән да Рафаил Хаким. Әллә кая килми ул кашанда. Сибат Хакимның турыдан тур тәрбиясе иде. Сибат Хаким менә кызганыч ул барыбер соңгы елларда шактый гына онытыла башлаган шагыйрь. Әлбәттә менә аның шигырьләрен укыйсың. Анда Ленин димәгәннәр чыга бит. Ул бит бер генә каптырмалы шагыйрь түгел. Аның шигырьләрендә күп зәпле. Һәм ул менә шушы әрнүен тел язмышы турында, милләт язмышы турында аның шигырьләрендә ул саркып әлбәттә турдан тур уларны язып та инде аны теге шул салып куйсаң гына нигә истәр тартмасына. Барыбер менә шундый сизелеп тора теге. Бәргәләнүе. Сибат Хакимның бер теориясе дип әйтим инде, ниндидер фикере булган бит инде, ни дигән. Һәр язучының, шагыйрьнең теге ниндидер потенциалы булган, шул потенциал биткәч, тәмамлагач уже бүтән яза алмый дигән инде. Теге Тукай күпме бирелгән булган, шуны язып бетергән анда. Пушкинга күпме бирелгән булган, сәләт. Шуны язып бетергән булган. Сибат Хаким үз потенциалын файдаланып беткәнме? Файдаланып. Минемчә, яки тагын язырга ни булганмы анда? Юк, менә яшьли теге аянычлы үлем белән үлеше шагыйрьләр бар. Менә Шәйхзад Апавич мәсәлән, атып үтерәләр 24 яшендә. Аның язып бетермәде дисең инде ул. Ул әлбәттә ачылып бетмәгән. Ул әле ул булай да шундый дакый әсәрләр биреп калдырган, шундый мастер, остаз. Ул тагын да азаграк яшәсә, ул әллә нинди әсәрләр язган булыр иде. Без белмибез бит. Юк, ирексез үлем белән үлгән. Сибат Хаким инде ул аның үз язмышы, үз тәкъдире, үзенең үлеме белән үлгән кеше, тәкъдиренә язылганны күргән, яшәгән. Шуңа күрә мин аны шагыйрь буларак ачылып, халыкка танылып, мәңгелеккә киткән дип уйлыйм. Тукай аталайса, Пушкин да бит инде 37дә ни белән барыбер файдаланып бетергән. Пушкин әлбәттә ул прозага күчкән булыр иде. Ул әйтә дә бит теге колония 30дан соң теге мин шагыйрь түгел. Ләзә кем дип әйтегез? Шагыйрь түгел. Асын инде нидер тыйнаклык, кыланышлык, ни ул шигырьләр язган булыр, ләкин сирәгрәк, ул күбрәк проза язган булыр иде. Монда ул бит шулай ирексез хәлак булган, теге үз үлеме белән түгел. Тукайны да үз үлеме белән үлгән дип әйтә алмыйм мин. Юк инде. Менә Сибат Хаким дип әйтәм, Сибат Хакимның тормышыннан bir гыйбрәт иләнчегә аткаяк. Курский дуасында име. Котышкыш хәлгә бәшнән да ул бик биткән, тәмам биткән була инде. Битсәм битем инде дип, траншеядан окоптан чыгып, җой торган булган.
окоп алдында. Йөрий торган булган. Түзәллеге юк. Хит немец снайперләре шүкемәсме дип. Менә Ходай рәхмәте шүкемиләр бит. Немецләрдә. Шүкемиләр исән кала. Күрәсең, бу үзенең миссиясен әле үтәп бетермәгән булган бу нидә дөньяда. Ул безнең татар халкының бәхете өчен әнә шушы әсәрләрне иҗат иткән. Камаз белән намаз рифмалашкан заманда мин дә йөрдем Камазда дип уйлады бит әле. Паймысы бар аны. Менә шуны уңайдан ул менә мондый сүз әйтә икән. Менә шуны уйлап утырдым. Аңа Сибгат абыйга кайдадыр бер Шаян журналында булдым икән, нишләптер Шаян журналының ничә ашаган бу. Шаян журналы ваемында чөнки шаржлар белән берилгән 8-нче съезд алдыннан язучыларның мондый сорау биргәннәр. Бу 79-нчы елларда мөгәне 84 булгач 70-нче була ул. Без 80-нче ел була микән? 84-тә бу 79 микән? Шул еллар чөнки мин шул вакытларда ябыштырган булырга тиеш. Менә монда әсәрләрегезне укучы урынына үзегезне куеп, үзегез турында ни әйтер идегез дип сорау биргәннәр аңа. Ике сорауның берсе шушы. 8-нче съезд алдыннан язучыларның. Бу 79-нчы ел. 79-лар. Сибгат абый менә үзенә үзе әйтә ул. Сибгат абый, йөрмәгез читтә тимер томыр арасында. Үзегезнең арышларыгызга, җырларыгызга, Фазыл чишмәсенә, бу кырлар, бу үзәннәргә кайтыгыз. Шунда бит сез газапламагыз үзегезне, тизрәк кайтыгыз, үтенәм дип менә үзенә үзе әйтә. Син җөрмә андарлы койларга ди, шуны тик Камаз дип әйттем итә, төшерешләр тирәсе. Ул паймысының начар паймы түгел Камаз турында. Менә шуларга кайт үзеңә ди, үзен читкә теге көндәлек теге нигә ниндидер публицистикага кирип батма дип әйтергә тели инде үзен үзе. Ул тагын менә шул кайт дигән мәсьәләдән авылдан бит инде алар буны авыл белән бәйләгән шигърияте дә авыл темасына менә шул туган як, туган җир мотивлары бик нык көчле. Әмма ул алга кайтмый бугай бит инде ул Казанда. Күлле киме авылы хәзер Әтнә районына керә инде. Элек Арча иде, чөнки Әтнә белән Арча бер район иде. Арча районы Арча Сабан туена кайтырга ярата иде. Күлле кимегә әлбәттә кайтып бергән. Анда менә аның теге шәкертләре без бит яшерәк идек. Менә Ройнлиннарда кайткан анда Лена Шагирҗанова, аның авылдашы да ул туган Актан шайында туа, ләкин Юсән иде, Күлле кимедә. Күлле кимедә без булдык. Сибгат Хәкимнең анда әле ул салдырган йорт та исән, инде ул бик ниде аяныч хәлдә, ләкин аның энисенең улы кулында ул. Шуңа күрә аны беренче булмый. Ләкин музей Күлле кименең мәктәбендә аның музее бар. Анда аңа багышланган экспонатлар инде теге ул кулланган әйберләр. Аның истәлеге саклана әлбәттә туган ягында. Аның белән горурланалар, чөнки ул чыннан да горурланырлык кеше. Рәхмәт Газинурга Татарстан китап нәшриятында аның китабын тизеп чыгарды. Иң затлы шигырьләрне сайлап, ул бер серия булып барды бит инде. Хәсән Туфан, Сибгат Хәким, Мәдәрис Әгълам, Зөлфәт, Рухат Ахмаҗан. Ул эзелеп калды бу атаң, хәзер дәвам итәме икән? Бер шикелле. Шуңа күрә әлбәттә без Сибгат Хәкимне күбрәк укырга тиеш. Чорның чалымнарын иң көчле биргән шагыйрьләрнең берсе, һәм аның публицистикасы да бик кызыклы. Һәм хатлары, менә аның шушы хатларын публицистикасын әлбәттә яңадан чыгарга кирәк. Яңадан нәшр итәргә кирәк. Менә бер кызыклы әйбер әйтмәкче булам. Безнең бит инде язучылар җыелышына күп җирдек. Ул заманда да инде хәзер дә дип әйтик инде бар шундый кешеләр бит инде төрле сәнгатьтә дә, әдәбиятта да, галимнәр дөньясында да дип әйтик. Безнең менә Сибгат абыйларны съездларга сайлаганда шу Тукай клубларында инде кайбер уртак буларак дип әйтик инде шагыйрьләр турып басып нишләп Сибгат бара, нишләп без бармыйбыз дип менә шулай басып турып әйтүчеләр бар. Галимҗан Латыйп инде анда бигрәк. Бер шагыйрь бар иде. Ишеткәндә. Менә шул 86 елны әдәби фонд директоры булып килгәч, мин беренче эшем дигән кебек Тукай әйтмешли Сибгат абыйны җирләү
менә вафат булды. Мәрәсиме булды. Шуның мәшәкатьләре белән, шул морглардан апчыгып инде Рафаил Хәким улы белән, уллары белән шулай итеп чабып йөргән вакытта шушы менә зарланган шагыйрьләрнең берсе чырады шунда. Теге менә шундый канәгать әймен теге Сибгат абыйның вафат булганына сөйгән кешене минем күргәнем юк. Менә сөйгенеп урак өстемне инде дигән. Аның урынына мин калам ди. Шулай уйлаган инде, ләкин Аллаһ Тәгалә үзенчә хәл итә. 5 айдан аның үзе дә менә вафат булды. Менә шушы кешегә уйланырга, менә шушы миңа күрсәтә инде теге. Менә уйланырга мөмкинлек бар. Көнләшергә кирәкми, барыбер менә үз эшеңне эшлә, җиренә җиткереп эшлә дигән мәгънә күрдем инде мин. Менә бу башлаганда мин әйткән идем бит түгәрәк. Сибгат Хәкимнең соңгы сабагы булган бу сиңа. Нидә шушы Әллүки очрашуында менә без чәчәкләр биргәнбез инде аңайымы. Шул вакытта без аны соңыннан Наркаилдә дәвам итәр, аны озатырга бергәләп киткәнбез. Берничә җегет инде анда шул актив. Ул язылгандыр бит синең. Минем язылган. Минем фамилияләр әйтелмәгән анда. Анда мине менә озатканчы бер сүз әйткән булганмын, китап анда һәм кемнәр китапларын алып килгәннәр. Мөхәммәд Аюб әйткәндер инде, ул шулай әйтәдер ул, китапларын алып килегез, сатып алыгыз, автографлар алырсыз дип. Менә бу бүген исемен әйтмәдек, ләкин публицистик китабының аны халык язмышы, шагыйрь язмышы дигән калын китабы бар иде шундай. Әйбәт менә шундай. Юган китаплар күп чыкты. Шуңа ул миңа язып биргән булган менә шушы 11 мартта 82нче елны инде хөрмәтле Ләбиб иптәшкә дип язган. Мин бит әле студент кына инде, иптәш, хөрмәтле Ләбиб иптәшкә инде уңышлар теләп Сибгат Хәким дип язып биргән автографлы китап. Менә кызганыч, ана шушы университетта Абшит Тулай торганда яшәгәндә шушы китап Мөхәммәд абыйның Ут чәчәге китабы автограф белән язган Култамгалы, Фаил Шафигылның ниндидер бер китабы, шул кемнәрдер шуны минем менә үзләштерде үзләренә. Шуңа күрә инде мин аның кемнән икәнен адрак чамалыйм. Бәлки миңа менә подкастны караучылар берсе бу бездә бар бит, бу китаплар бездә бар бит дип, ишек астында калдырып китмәсләр микән дип өметләнәм. Бик кадерле китаплар иде менә шушы ул китаплар. Инде менә озатуны инде аның өенә таба озатып барганны менә мин язып куйганмын. Аның өенә хәтле диярлек дигәнмен. Бездән өенә хәтле барып җитмәгәнбез. Шул Апуравал театры пишмагында озатып калдык бу инде. Ул үзе театральный урамда эшлидер театр. Yo, biz üniversitede içtik. Lenin bakçasına Butler heykeli var bit. Şul tirede anda orun iskemeler de var bit indi. Biz ana Sevadaga siz oturursunuz. Yok, ayak göre oturmayışa tamam seyircip tardık. Ol indi menə sinan. Yazırtıqlarga diktafonlar yok ol vaqtda. Yazdırdık. Kaç нәрсе сөйләшүләрне язасың булган, ләкин ул әлбәттә менә шушы әдәбиятның киләчәге турында сөйләде инде. Ул акыл өйрәтмәйди. Менә ул шушы темаларга, менә Мәхмүд Галәү турында сөйләгән истә калган минем. Мәхмүд Галәү диде инде менә Туфан Миңнуллин аңашаган ди. Кыяфәт, теге кара тут йөзле, терре күзе булган, фотоларынан да күренә Мәхмүд Галәүне бит атып үтерәләр 37 ел. Ике романы һәм тагын хикәяләр сакланып калган бераз. Büyük prozaik deyip sanıyız biz аны, ул чыннан да шулай, мөхаҗирләр булган шикелләр. Пауза ясады, нә күзенчә ләкин Мәхмүд Галәү интеллигентрак иде. Менә шусы исә калган. Менә Туфан Миңнуллин ничектер читкәрәк итәреп куйган сыман, мин Туфан абыйны якын күрәйдем инде бик. Кем мәгънәсендә ул баласы инде. Мәхмүд Галәү инде ул мәрҗәниләр нәселеннән, муллалар, ниләр, теге аксәякләр татарның вакыттагы. Һәм менә шул борынгы безнең өчен борынгы инде үзенең замандашлары турында сөйләгәнен хәтерлим. Менә Ләбиб язып куярга кирәк шул. Диктофон хәзердә бит диктофон чыгарсаң кеше сөйләмәй башлый. Ул бит кайтып язып кую, менә син biz сиңа шанып торайдык, син безне нигә тарихка кертеп калдырасың дип булмады. Язылган бит менә берлешү. Көне билгелейме? Көне билгеле, көне билгеле. Аннан соң менә шушы әдәбиятның киләчәге турында, борчылулар турында сөйләде ул анда. Һәм менә шушы безнең тел даирәсенең һаман тарая баруы турында. Ул менә үзгәрерме инде, юкмы? Ул шул фикерен кабатлагандыр, теге үзеннән алда киткән каләмдәшләренең бәхетлерәк булуы. Муса Җәлилне дә әйтте әле ул. Муса Җәлил шулай бәхетле булган, башын кистергән иде инде.
Ул ди безнең мондый хәлгә калуны күрмәчәк. Менә хәзер Һәм зур татар турында зур фикерләр белән. Сибат Хәкимдә бәхетлерәк Безгә караганда. шулай дип уйлыйсызмы? Мен шулай сорауны бирмәкче идем. Ул вакыттагы һәм хәзерге тел хәле хәзер начаррак. Мин алай кистереп әйтмәсәм, чөнки менә Чаллыда булды. Әлбәттә безнең теге анда бит менә Адымнар, Акыш, Али Акыш исемендәге мәктәп, теге 4-нче мәктәп менә Туфан Миңнуллинның музее булган. 29-да булды. Гимназия. Анда әлбәттә барысы да менә чын чыкылдап торган татарча сөйләүчеләр түгел, ләкин алар шактый күп. Әлбәттә дә әйбәт мәктәп. Алар үзләре этник яктан татарлар, әлбәттә дә бар. Шулай барысы да түгел инде теге тоташ. Чөнки нишәсеннәр алар? Менә гаиләдә телен югалтып килә, чөнки әтиәнисе югалткан. Әби бабасы ук хәзер. Ләкин ул бит ул заман белән чагыштырганда Казанда бит шушы 10-нчы дип аталайдымы, интернет мәктәбе бар, телевидение янда. Һәм 35 автовокзал янда. Интернет мәктәбе әлбәттә чын татар мөхит иде. 35-не алайык дип әйтеп булмыйдан, безнең практикада да булган булды. Анда да шулай айрым класслар, күбесенчә русча сөйләшәләр. Ләкин ул бистә иске бистә яна бит әйме? Ясаның өлеше. Анда шулай ул вакытта әле татар теле актив кулланыла иде дип әйтик инде. Ул урыннарда. Ләкин бит калган ниләрдә бөтенләй мәсәлән җәмәгать транспортларында татарча сөйләшсәң кисәтү ясыйлар. Хәзер бит андай нәрсә юк. Юк, урамда еш кына сөйләшәләр. Хәзер яшьләр арасында да бар ул. Безнең тора. Шуңа күрә, ул вакытта тагын бер ягы авылда бик халык күп иде. Әле чишмәләр курмаган иде. Бездә бит авылларда бетте. Авыллар ким иде, авылда халык ким иде. Халык ким бер хәл булганы да балалар хәзер телефон белән интернет русча, үзара русча сөйләшәләр бит татар авылларында. Бу гаҗәп, ят һәм хурлык һәм гарлык. Сибат Хәким буларны күрмичә китте. Ул шуның белән бәхетле әлбәттә. Шуның белән бәхетле. Безгә караганда. Рәсемне күрсәтәм. Рәсемендә Зәки Нурый, Габдулла Сабитов белән төшкән менә. Сибат абының фотосы. Шуны күрсәтим генә дигән. Сибат Хәкимне бер сүз белән ничек тасвирлай аласыз, Азинур абый? Сибат Хәким ул безне әйтмәгән. Озак еллар Сибат Хәким менә әйтәм бит, тоҗлы шагыйрь дип, ул озак еллар кабул итү комиссиясенең җитәкчесе булып эшләде. Язучылар берлегенең кабул итү комиссиясенең җитәкчесе булып торды. Анда фақат бик абруйлы кешеләр генә уйлайды. Аннан соң Аяз Гиләҗев булды. Без Сибат Хәкимгә өлгермәдек. Аяз Гиләҗевкә өлгердек. Siz Аяз Гиләҗев алды инде язучылар. Аюлларга Аяз Гиләҗев инде. Сибат Хәким киткән иде дөньядан. Кыскасы. Мин аңа да өлгердем ансы. Син бит илгә. Шундый заман булды. Һәр шатта шигырь сүгәләр. Мин аларга ни әйтим? Шигырь димәк үксез калган, хәкимсез калган ятим. Хәким, Сибат Хәким барында шигырьгә син тел тиштеп кара. Менә шул киткәннән соң булып алды матбугатта шаулар. Хәтерлисез инде, шигырь кирәкмәс. Әйбергә әйләнеп калды гомумән. Тәнкыйтьчеләр кушылып киткәндә сүгәләр. Сибат Хәким. Аннан соң булган шикелләр башланды. Ансы да бар. Ансы да бар инде. Ну барыбер Сибат Хәким барында андый хәл булмас иде дип уйлыйм мин. Булыр иде ул. Чөнки менә шу үзгәртеп куру заманнарында бит анда теге җин сәләтсез дә үзен дакыйга саный башлап. Бу үзгәртеп 86 елдан соң. 86 елдан соң инде. Шулай бит инде башланды бит 88-ләрдә, 80-ләрдә инде башланды. Шуңа күрә Сибат Хәким менә ул чырларны күрмәү белән дә бәхетләр ул. Баш-башлык чырлар. Бу бигрәк күңелсез булды инде ул. Җәлилләр бәхетле, моны күрмәгән дип, Сибатлар бәхетле, моны күрмәгәннәр. Бездән дә синда буын бәхетле булырмы менә шулай. Сибат Хәким ул шундый шагыйрь. Аны укыгач, теге шаркылдап килмисең. Ниндидер теге сикереп биеп китәсе килми. Ул аңарда моңсу бер яктылык бар, ләкин күңелдә яктылык кала. Күңелдә караңгылык калмый. Һәм яшисе килү теләген ул битерми бер качанда. Өмет калдыра.
Бу инде бийик шагыйрларга Бул татарларда моң дип әйтелмимисең буны? моңсуяктылык дип әйтим. Моң суяклык. Лебеп абый, сез Сарапа Садикова белән 79 елны июньдә интервью алган вакытта әйткән иде шул Сибгат Хәким белән бу арада соңгы вакытта җырлар белән әвәрә киләбез, җыр язып. Мин аңа әйтәм, теге җиңел, шундый рәхәт, күңелле җырлар язалар дип әйтәм. Яра дип әйтәләр ди. Менә шул сагыш, моңсулык менә шундый шигырьне китерә дә, җиткерә ди. Менә ничәдәсең Сибгатны үзгәртеп булмый инде дигән иде менә шундый. Чынлап та ул аннан теге юмор Сибгат абый гәрчә теге әйткән бит, дуррак дигән кебек. Андый шундый берлә чыгарып куйса да, ләкин ул бик җитди шагыйрь иде. Һәм шуңа күрә без аны мин инде теге гидәрәләрдә теге катнашканрак бераз гына булса да катнашып калган кеше кебек, аларның туры дигән кебек Аксакал дигән әйбер бар. Аксакал менә алар берничә Әмирханинеке прозаик буларак әйтик, Сибгат абый, аны шулай теге идәрәдә утырышканнар. Алар әйткәнне, Гомәр абый идәрәдә күрмәдем бүген. Менә алар иң ахырдан әйтәләр сүзне. Теге менә берсе әйтсә, икенчесе булар нәрсә әйтер микән дип утырасыз. Менә булар чынлап та менә алар төпле, акыллы сүз әйтәме, җиренә җиткереп әйтә. Шуның белән ноктада куела инде дирәм. Фазыл Чишмәсе җыры ул ничектер килеш сыман, килеш җыр. Ки шундый. Ки һәм Чишмә читергән тоғыш кишлегән кебек. Аның бит җыр дигәч инде тагын бер җырны искә төшергәндә Өянкеләр. Аны Өянкеләр Ояз абый Гыйлязев шуны тыңлап җырлый торган җыр бит инде. Рафаил Сахабине булса инде Әмирханинеке шуны җырлады дип. Әмирханинекенең яраткан җыры иде. Язучыларның яраткан җыры менә Сибгат абыйның. Әтәй, синең менә бер сүз белән берәр ничек Зирәк карт. Зирәк карт. Ике сүз булды инде. Ну, тоташтырып язырга була. Олпат. Талантлы мәшһүр. Шуның белән тамамлыйбыз. Бүгенгә 194-нче бөлмәнең чираттагы чыгарылышы татарның бөек шагыйре Сибгат Хәким турында сөйләштек.